Ләкин быел бик матур, халык көп җыелган. Узган елдагы шикелле кайдан гына кунаклар килмәгән. Biz Оренбургдан. Субханалла, исемегез ничек? Залил. Ә сез? Руслан. Сез дә Оренбургданмы? Biz Оренбургдан. Ничәнче тапкыр килдегез? Мин беренчегә. Мин әллә 8нче, әллә 7нче. Кемдә 3нче ел? Монда яулык та бәйләргә өйрәтәләр. Менә ханымнар яулыкларын монда бәйли алалар. Әссәламу алейкум, хәзрәт, сез мине таныйсыздыр инде, әйме? Tanıyız, bütün tanışlar. Bütün Müslümanlar kiysinler. Çoğunun için cemaatlerin okuyan vaktinde 27 tapır sevap bile özünüz okursanız. Bir sevap açalamayan 700 tapır zorlar. Нинди матур самовар монда. Субханалла, машалла. Болгар самовары бу. Алтыннан эшләнгән. Хәтта бу самовар янында фотога төшәләр. Монда гантвин да эшәргә була икән. Гантвин ничә сум? Безалкогольный. Шулайдыр инде. Ай, тәмле күренә. Күрсәтим әле. Ай, шундый хуш исле гантвиннар. Алла бирсә, бу тапшыруларның берсендә гантвин эшләргә өйрәтермен. Дини китаплар да саталар монда. Әссәламу алейкум, Фәния апа. Алейкум сәлам. Бәйрәм белән сезне. Алланың рәхмәте булсын. Барымсыз да бәйрәм белән котлыйм. Һәр елны шул булгарган хәлдән тайып башка килмим инде дип кайтып китәм дә, ел буе китәм. Менә хәзер күпме дусларым җыелды. Күпме туганнарым җыелды. Әллә кайнардан, ераклардан бер күрешеп үзе бер гомер әле киләчәктә дә шулай бергә очрашып бәйрәм итеп, динебез, милләтебез турында сөйләшеп яшәсәк иде. Әссәламу алейкум, сез кайсы яклардан? Biz Kaliningrad якларында. Субханалла, машалла. Сезгә менә бәйрәмгә килдек. Я тоже из города Калининграда, приехали сюда посетить эти святые места. Вы знаете, здесь такая аура. Здесь уходишь в прошлое столетие. Вот 1100 лет тому назад здесь образовалась наша религия, Волжской Булгарии. Я сегодня два сделал за тех мусульман, которые пришли, создали начало ислама Татарстана. Аллаху акбар. Рәхмәт сезгә. Сез? Biz Мәскәүдән килдек. Субханалла, машалла. Ничек сезнең беренче тапкырмы, ничек хис кичерешләр? 4нчеме, 5нчеме, якынчасы. Монда бер урында күп кеше җыела. Һәм кешенең бердәмлек хисләре уяна. Калининградта татарлар ничек яшәп ята? Казандагы шикелле гирләп яшиләр. Менә кичә футбол булды. Ыттык дип куанып җыкламыш яттык. Әйтәләр, татарның Мәккәсе Казан дип. Сезгә ничек анда Калининградта? Шулай юк. Сагынабыз, карыйбыз, искә алабыз. Менә бит безнең Мәскәүдән дә егет килде каршы алырга. Калининград өлкәсе безне һәм Мәскәү күтәреп җибәрә. Ассаламу алейкум. Алейкум ассалам. Вы откуда приехали? Расскажите, пожалуйста, нам. Из Индии я приехал. Здесь первый раз не приехал. Расскажите, пожалуйста, как там Индии мусульмане проживают? Да, алхамдулилlah, у нас мусульман нормально, там 200 миллионов мусульман. Сколько? 200 миллионов. 200 миллионов. 200 миллионов. Да, мусульмане живут в Индии. А какие проблемы у них там? Все хорошо. Алхамдулилlah, все нормально. Ничего нет проблем. Ассаламу алейкум, вы откуда такие красивые?
Михаил Исамесес. Исамесес. Нам очень здесь понравилось. Казан, Татарстан вообще супер. А вы откуда? Мы приехали из Чада. Из Чада. А познакомьте, пожалуйста, своей спутницей. У нас Вот эта девушка красивая. Здравствуйте, ассаляму алейкум. Леонс. Ее зовут Леонс. И она приехала из Чада, она делегация Чада здесь. На этот форум они приехали. И здесь им очень понравилось. Спасибо. Нинди матур кызлар келгәннәр. Ассаляму алейкум. Алейкум сәлам. Сез кайсы яклардан? Без Казанның үзеннән. Изге Болгар җирендә ничәнче тапкыр инде? Ой, инде белмим дә. Ел сайын. Ничек, һәр вакыт беренче тапкыр килгән кебек хис итәсезме үзегезне? Әлбәттә. Үзгәрешләр бар, яңалыклар бар. Бәйрәмнәр бик күркәм үтә. Халык күп килә. Үзебезнең милли киемнәр белән килүчеләр дә артып бара. Болгар җирендә үземнең каналда катнашучы кунакларны, геройларны да очраттым. Башкортстаннан, Чувашстаннан. Кызлар, хәлләрегез ничек, исәнмесез? Әлхәмдулилlah, шөкер. Ничек Башкортстанда хәлләр? Аллаһка шөкер, бик яхшы. Башкортстандан һәр елны бу җыенга делегация зурлап киләләр, күпләп, шулай бит? Нәрсә белән килдегез? Автобус беләнме? Ничә сәгать юлда килдегез инде? Үз юлыбыз белән, үзебезнең машиналар белән килдек. 6-7 сәгатьтер, шулай бит? Без Оснакайдагы дусларыбызга килгән идек. Алар белән бергә килеп җиттек монда. Субханалла, машалла. Укылган монда намазларыгыз кабул булып, теләкләрегез кабул булсын. Амин. Чувашстаннар безнең ничек яшәп ята? Чувашстаннан делегация зур булдымы быел? 2 газель автобус инде. Без инде үзебезнең юлыбыз белән Шыгырданнан үзебез юлыбыз белән килдек без. Һәр елны киләсез? Һәр елны килергә тырышабыз. Субханалла, машалла. Менә гомумән Башкортстан татарларынан, Чувашстан татарларынан бездәге татарларга әле үрнәк аласы да, эшлисе. Рәхмәт сезгә. Кунакка килегез. Безнең 50 орынлык автобус, ул шыгырым толы, бөтен авыллардан, ниләрдән менә теләгән кешеләр бөтенесе дә килә алдылар, Аллага шөкер. Инде ел сайын шундый монда җыеннар инде без оештырабыз, кешеләр бик яратып киләләр. Чөнки инде бу безнең индидер нигезебез, шулай бит инде. Шуңа күрә үзебез дә яратып киләбез. Менә быел инде былтыр салкынрагы, яңгырларагы, быел инде менә Аллага шөкер. Погодалар да туры килде, бик шатланып, сөенеп, менә безнең республикабызда шундый бик матур иттереп менә оештырылган өчен сөенеп йөрибез. Уларның күңелен байытырга дип эндәшәм аңа. Моннан берничә гасыр элек Болгарга үтеп кергән Аллаһ кудраты белән ислам дине таралыр. Ассаламу алейкум, Кайл әфәнде. Бәйрәм белән. Алейкум ассалам. Менә тагын бөек Болгар җирендә очраштык. Быелгысы нәрсәсе белән үзенчәлекле бу җыенның? Мин инде башта менә 11 елда мен шушы Болгар җыенның сценарийсын үзем язган идем. Анда шигырьдә язып, аның режиссеры мәрхүм Хайдар Хафиз иде. Шул искә төште. Анда халык бик күп сыман тыелган иде. Монда бәлки таралыбрак иткәнме, бүген менә кеше азрак сыман. Менә беренче Болгар җыеннарына караганда бәлки теге икән буын китә, яшьләргә, бик яшьләргә бәлки кызык та түгелдер. Шуңа күрә күңелдә моңсулык та бар. Киләчәктә нәрсә эшләрбез, кем булырбыз, инде бер милли менә шундый җыенда да тупланып килмәгәч, ул бит милләтнең кешелеген күрсәтә. Шуңа күрә әлбәттә бу вакытлы хәлдер дип уйлыйм. Менә мин һаман Якутиядә бултыр булган идем, Мусавак дигән аларның милли бәйрәме, шуның тәэсирендә һаман яшим. Анда 250 мең кеше җыелган иде. Аның бәлки менә ничектер форматында үзгәртергә кирәктер. Анда бөтен кеше катнаша. Менә шу тамашада 250 меңнең барысы да булмаса да 100 меңе өчен менә ихлас әйтәм катнашадыр. Ул безнең президент та вакыттан да иде. Безнең Татарстан делегациясе барды. Һәм ул да шаккатып кайткан. Һәм ул менә Сабантуйларны миллиләштерү турында үзенең фикерләрен җиткерде. Аның фикерендә ул чиновниклар өчен әлбәттә карар.
Шуңа күрә Болгар җыены да ничектер яңарак бармады. Аның инде намазны үзгәртеп булмый, ул мәңгелек нәрсә. Ләкин менә шушы тамашаларны һәм бөтен халыкның катнашуын тәэмин итү мәсьәләсен әйтәм. Тамашачы булып түгел, нәкъ менә шушы вакыйгада, шушы бәйрәмдә алар үзләре катнашучы булган. Кадерле дин кардәшләребез, ерак юлларны якын итеп килгән, шик төбәкләрдән килгән мөселманнарыбыз, кунакларыбыз, сезне бүген бәйрәм белән шын күңелдән тәбрик итәргә рөхсәт итегез. Кадерле хәзрәтләребез, кунакларыбыз, бүген безнең өчен бик зур тантана бәйрәм. 1101 ел. Былтыр без 1100 еллыгын үткәрдек, бүген яңадан 1 елга өстәдек. Әлбәттә, инде яңа чаралар, менә Пәйгамбәребезнең реликвияларын кереп күрергә тотып та карадым. Шундай мөмкинлек булды. Минем әйтәсе килә торган сүзем шул, ел сайын без менә монда яз көне киләбез. Әлбәттә, Болгар ул безнең нигезебез, безнең болгар булганда безнең телебез, динебез, гыйбадәтләребез ул яшәячәк һәм сезнең һәммәгезгә дә менә бүген безнең белән бергә монда булуыгыз өчен кунакларыбызга чын күңелдән зур рәхмәтле уңышлар. Я Ходаем, сабырлык бер миңа. Кеше ышанмаслык сабырлык. Һәм максат бер. Һәм бер егәр бераз. Шул максатка җитә алырлык. Бу елларга килгән насыйп итте. Киләсе елларга насыйп итте. Хаҗ сәфәренә барырга насыйп булсын. Йөрәк тартылып тора, горурланып кайтам шушы Болгар җиренә килеп, әби балаларыбыз бик яхшы шушы динне кабул итеп, бик зур горур кайтам шушы. Һәм башкаларга индим шушында килгән. Горурланып, үзебезнең татар, мөселман булып яшәүебезгә горурланырга кирәк. Һәм шушында килеп дәвам итеп, дуа кылып, Аллаһка дуаларыбызны кабул кылып, балаларыбыз, оныкларыбыз, дәвамчыларыбыз сайын. Ассаламу алейкум, сез кайсы яклардан? Чипран районунан. Элекеге мөхтәсиб, әле Лыялда мен. Исемегез ничек? Рөстәм хәзрәт. Рөстәм хәзрәт, сез әле медальләрегез белән дә килгәнсез бу бәйрәмгә. Медальләр нәрсә дип әйтәм? Бусы трудовой дублес хезмәт даны булам инде татарча, нәтиҗә төзелештәге мөр бу эшләдем, шунда теге указым президент Верховный Совета СССР биргәннәр иде. Әйе. Аның янындагылар Германиядә служит иткән идем, без теге шул обществода торабыз, алар инде теге юбилейный шикелле. Аның өстендәге менә теге мөфтинең 16 елны биргән иде инде теге медаль. Ассаламу алейкум, апалар, сез кайсы яклардан? Biz elhamdülillah biz Baltaş rayonundan geldik. Başkortistan'dan. Bek şuatmız. Beyrak matur jayın. Allah Teala razı bulup her birimizge esenlikler, eminlikler, dünyalarımız tanış bulup, emin bulup, hayırlı ömürlerde yaşarga her birimizge nasip olsun. Rahmet siz kaysı yaktan kızlar? Pirim. Pirim tatarları. Kaysı yaktan, kaysı avuldan? Yok. Şehirden? Şehir, Şeykovski şehri. Onda tatarlar köp yaşıyor mu? Esselamu aleyküm. Siz de Pirim'den mi? Subhanallah maşallah. Biz var bizdeki tatarlar. 55 kişi geldik zor avtobus bilen. Zor avtobusda neçe saat Pirim'den? Bugün 9 saat yarım geldik. Biz bir Pirim'den 260 şakram turabız Şeykovski şehri. Subhanallah. Aramadınız mı? Azırak var idi oturabız. Siz birinci tapkır mı Bulgar yerinde? Beşinci tapkır. Subhanallah maşallah. Mene bu apalardan örnek alırga gerek. Mene Kazan'da yaşa bir tapkır da Bulgar yerinde bulmavçılar da var.
Сөйләгез әле, ничек анда татарлар яши, ничә татар, аралашасызмы, гореф гадәтләрне саклыйсызмы? Аралашабыз, абыстайыбыз безне барыбызны да Ураза тотабыз. Кайсысы оста бикә? Исәнмесез? Исемегез ничек, апа? Рәмзия. Рәмзия апа, сез мәчеттә намаз укырга өйрәтәсезме? Ханымнарны укырга, язарга өйрәтәм. Субханалла. Сез үзегез кайда укыдыгыз? Мин үзем шушы Казанның Мөхәммәдиясын бетердем. Башта Перемдә укыдым 3 ел. Аннары монда 4 ел Казанның Мөхәммәдияны бетердем. Гомумән Перем өлкәсендә татар авыллары күп, шулай бит? Бар, районнар белән. Безнең Шипинскида инде татар авылы түгел, әлбәттә бездә укыйлар. Безнең мәчеттә менә безнең мәчетебезгә кеше тартыла башлады. Балаларыгыз татарча беләме? Беләләр, аңлыйлар инде. Нидә сөйләшәбез без татарча? Сөйләшмәсәләр дә аңлыйлар. Аңлыйлар, сөйләшәләр безнең балалар. Менә безнең татар телендә өйрәтелә мәчетебездә. Субханалла. Атнага ничә тапкыр җыеласыз? Шимбә көнне мин укытам, монда безнең кызларыбыз менә җыела, ул да укыта, безнең укытабыз. Якшәмбе көнне хәзрәтебез укыта, яшь хәзрәтебез шул хәзрәт, әйбәт хәзрәт безнең хәзрәт. Менә шундый хәзрәт килде безгә. Менә Хәзрәтнең исеме ничек? Гилүс хәзрәт. Ул безне тарта, как вагонны тартып аткан. Без Чирбешән районы Әмир авылыннан. Исемнәрегез ничек? Без мен Луцир Ибрахим, иптәшем Венера. Бу Болгар җыенында беренче тапкырмы? Юк, инде без һәр елда киләбез икәү. Һәр елда икәү киләбез. Ничә ел инде гомер кичерәсез бергә? Без инде 60 була. Мин Ханты-Мансийский өлкәсенең Югра җирлегенең Ханты-Мансийский шәһәреннән килдем. Сез? Мин Светлана Басикова булам, Башкортстанның Дүртөйле шәһәреннән. Гореф гадәтләребезне ташламыйбыз, милли ашларыбызны яратабыз, пешерәбез. Татар авыллары күпме сезнең өлкәдә? Безнең Югра җирлеге күп милләтле халык. Татар авыллары гына дип әйтеп булмый. Кайсы шәһәрне алсак та безнең татар халкы сибелеп яши. Сез шуны хәл татарча яхшы беләсез. Сез электән Татарстаннан түгелме чыгышыгыз? Чыгышым белән мин Башкортстаннан. Субханалла. Аллаһу акбар. Аллаһу акбар. Әшһәдү ан ла намазы укыйлар. Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnallaha indehu ilmus-sa'ah. Peygamberlerin